17 июль бердәм фольклор көне, Россиядә истәлекле һәм яңа дата. Әлеге бәйрәмнең максаты Россия халыкларын фольклор сәнгатен өйрәнүдә берләштерү. Бу уңайдан кичә Азнакай район шәһәр мәдәният сараенда искиткеч фольклор бәйрәме узды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен төрле кул эшләреннән мастер-класслар, күргәзмәләр оештырылып, тематик фотозоналар каралган иде. Безнең бәләкәй генә Азнакаебызда да 34 милләт яшәп килә бүгенге көндә. Фольклорны, үзебезнең булганыбызны, гадәтләребезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны без сезнең белән бер вакытта да югалтырга тиеш түгел. Аллага шөкер, соңгы елларда менә үзебезнең җитәкчебез Марсел Зөфәрович җитәкчелегендә без Халыклар дуслыгы йортын ача алдык. Бүгенге көндә 10 милләт анда үзенең гореф-гадәтләрен, үзенең яшәеше, үзенең бөтен балалары белән шушында төрле-төрле чараларны үткәрү мөмкинлеген тудыра алды. Без Рәсәй мәдәният йортында эшләп килүче, халык исемен йөртүче Өммегөлсем фольклор ансамбле белән шушы фольклор бәйрәменә килдек. Без инде төрле татар, керәшен, башкорт җырларын да тәкъдим итәбез. Ә бүген инде без сезгә монда татар халык җырын алып килдек. Без бүген Аксай авылыннан Азнакайда фольклор бәйрәмдә катнашабыз. Үзебезнең Юлдашлар ансамбле белән Тәлмет җырын башкарабыз. Без бик яратып килдек бу бәйрәмгә. Бәйрәм бүген фольклор көне. Бүген бөтенебез кул эшләре белән, җырлар, биюләр белән менә шунда киләсе килдек. Һәм инде ул безнең милләтебезнең байлыгын күрсәтә, милләтебезнең оста куллы булганлыгын күрсәтә. Җыр, бию бөтенесе дә менә рәхәтләнеп яшибез, эшлибез, Аллага шөкер. Менә мин дә шуларның берсе, матур иттереп кызыл бәрхет ишле сандык ясыйм. Беләсезме, миңа әби әйтә торган иде. Әгәр дә кызыл бәрхет ишле сандык байлыкны үзе тартып китерер дигән. Сәхнәдә районның егермедән артык иҗат коллективы чыгыш ясады. Татар, рус, чуаш, шулай ук башкорт фольклор үрнәкләре, җырлар, биюләр, уеннар киң тәкъдим ителде. Концерт бер сулышта узды. Коллективлар бәйрәм кунакларын биюләрнең дәртлелеге, образларның төрлелеге, костюмнарның матурлыгы белән сөендерделәр. Потешных поговорках и народное творчество живет вечно. Русский